Руслан Трапезников, Руслан менен синең исемең дә, фамилияң дә бер дә татарга охшамаган. Үзең турында таныштыр әле, чөнки сине белүчеләр, күрүчеләр сине рус дип уйлыйлар, ә син татар икәнсең. Минем әнием татар инде, әтием урыс, Пермь якларыннан. Үзем мин Себердә тудым, һәм аннары Татарстанга күчтек тә. 10 яшькә кадәр мин вообще татарча сөйләшмәдем дә, белмәдем дә. 10 яшьтә генә татар телен өйрәнә башладым. Һәм инде мәктәпне бетергәндә уже татарча җырлар яза башладым. Һәм инде җырлый башладым татарча, шигырьләр яздым. Каян өйрәндең, кем өйрәтте? Укытучылар в основном өйрәтте. Төрле укытучыларда, Шөгыльләндең. Шөгыльләндем, һәм әкренләп өйрәндем инде. Башта гел Татарстанга күчкәндә мин татар телен өйрәнмим, бу миңа кирәк иде. Миңа сөйлиләр инде, әни, что татар теленә каршы идем башта. Аннары инде уже өйрәнә башлагач, инде миңа ошады татар теле, һәм инде хәзер мин яши-алмый татарча сөйләшмичә инде. Дусларың белән дә, бөтенесе белән татарча сөйләшәсең инде. Күбесенчә инде төрле деловой разговор булса инде, анда урысча сөйләшәбез, чөнки минем хәзер инде эшләр бөтен Россия күләмендә. Нәрсә белән шөгыльләнәсең син? Мин хәзер фото эшләр белән шөгыльләнәм, инде сауда итәм. Фото сурәтләр инде. Менә җырларга килгәндә ниндирәк җырлар анда, мәхәббәтме? Менә үзеңнең иҗатың турында тулырак сөйләп кит әле. Инде минем җырлар төрле темаларга, инде иң основное мәхәббәтсез яшәп булмый инде. Тагын тематикаларга килгәндә, мин тормыш турында да язам, һәм инде әни турында җыр бар минем. Инде җырларга килгәндә, мин җырларны язам, һәм аннары була шундый кешеләр, шул җырларны тыңлап, аларның историясе, алар җавап та китәләр кайбер чакта. Как будто мин аларның историясын яздым инде. Шундый кешеләр табыла. Минем һәр җырга шундый кешеләрне табам, һәм инде без алар белән сөйләшәбез дә, кайбер чакта җырны үзгәртәм дә әз генә, һәм шул инде кешеләргә туры китереп. Менә үзеңә ошаган берәр җырның берәр куплетын җырлап китә алмыйсың? Безнең караучылар өчен. Бер бик матур синең рәсем, истәлек иде миндә, юкка чыкты мин күпме эзләдем, әллә ачык тәрәзәдән җилләргә очтым икән, истәлегең юк иркән. Adашma jillerde, adashma jillerde, jil davulda irmelerde. Adashma, aşanma jillerge, adashqan hislerge, kiləli minim yanlarıma. Kilele kilele